Приветствуем участников соревнований из города Казань. Ялта спорт әзірлік үзәгендә чираттагы мәртәбәле ярышлар гөрләде. 2 сентябрьдән 4-сенә кадәр биредә чаңгы роллерлары буенча ачык җәйге чемпионат һәм Татарстан беренчелеге узды. Республиканың 21 шәһәр районыннан алдынгы спортчылар җыелды. Ярышларны тантаналы ачу өлешендә район башлыгы Разиф Кәримов чаңгы осталарына уңышлар теләде. Конечно, мы возлагаем большие надежды на лыжников и на этот сезон. Я приветствую вас еще раз от имени президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Миниханова. Танылган спорт осталарының ярышларга килүе дә зур горурлык уята. Россия чаңгы ярышлары федерациясе әйдәп баручы белгече Галина Шлыкова чараның зур дәрәҗәдә үтүен аерым ассызыклады. Я всегда с самыми возвышенными чувствами приезжаю в город Заинск, где я все время так подбывает Заинск сказать. Просто замечательно. Во-первых, гостеприимство, во-вторых, организованность, в-третьих, красочность. Ну, все комплименты, которые можно сказать, я выражаю городу Заинску. Уровень подготовки всегда высокий, всегда принимают нас в Заинске с распростертыми объятиями, всегда все на максимально хорошем, высоком организационном уровне. И, конечно, мы всегда получаем большое удовольствие от этих соревнований. Беренче булып стартка хатын-кызлар, яшүсмер кызлар басты. Алар 7 чакрым араны узарга тиеш иделәр. Зарина Мөхәммәтҗанова Әлмәт шәһәре командасы өчен катнаша. Спортом занимаюсь 5-й год. А соревнования жду только эмоций, самых интересных, желательно. Вот. Также побед, как и все, я думаю. И желаю всем успехов. Хатын-кызлардан соң чаңгы роллерларда ир-атлар, юниорлар катнашты. Алар 14 километр араны үттеләр. 2 көн дәвам иткән ярышларда Зей спортчылары 3-нче урынны яулады. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.